Hayırlı kеш, hürmetli tamашaçılarımız. Bugünkü jır moң bayram bilen sizni ihlas көңелдән kutlarga rüxsat itigiz. Dostlar, min Marselni köptәннән bilem. Jırların, moңнарын bik yaratıp tыңлыйм. Әмма bugün sahneden min birinci tapkır aның jırların başkaraşakmın. Әнкелер турында көп жырларга туры килде. Әмма соңгы елларда әле минем күңелемне җылатырлык җырны, моңны Марсель иҗат итте. Һәм шушы җыр мине бүген шушы сәхнәгә тартып китерде. Беренче тапкыр үзенең газиз улының җыр-моңнарын тыңларга бүген газиз ана килгән. Минзәлә районы, Чулпан авылы, Марсель Ивановның әнисе Хәдичә пазалда утыра, дуслар. Күрик әле үзегезне, Хәдичә апа бездә. Әнә ул. Беренче тапкыр Марсельнең иҗатын беләбез, җырларын тыңлыйбыз. Россия буенча ул яшьләрне сәхнәләргә алып чыккан безнең талантлы композиторыбыз. Рәхмәт сезгә, Марсель өчен, Хәдичә апа. Мин гомерем буе менә шушы Уникслар залында үземнең әниемне залга утыртып, җырларга хыялланган идем. Марсель миннән булмады бүгенгә. Әмма бүген мин синең өчен шул тиклем шатмын, шул тиклем күңелем тулы. Һәм сез дә шулай уктыр, мөгаен дуслар. Рәхмәт сезгә, Хәдичә апа, улыгыз өчен. Күрәсезме, халык сезне ничек алкышлый, шушы җырлар моңнар өчен. Исән сау булыгыз, бәхетле булыгыз. Җырлаган, аның көйләрен җырлаган өчен. Әмин, хәзер рәхәтләнеп, бүген сәхнәдән беренче тапкыр Марсельнең әнкәйләргә багышланган җырын башкарачакмын. Әлбәттә, Хәдичә апа өчен һәм залда утыручы барлык аналар hürmetine. Борчыласың сирәк кайтканыма, сагынмыйдыр диеп уйлама. Кайтасыңмы дигән хатларыңны алган саен җаным кыйнала. Кайгы алмас каягына китсен, хәерле юл теләп балама. Бәгырьләрне минем
Ilge qarşı yüzgen küynekleri Tuğan yerini taşılap min gittim Bala şakını üzülüp sağınıldım Pilli yaşlık şidde indiktim Kaygı almaz ayağına gittim Hayırlı yol dile bağına Kabirlerimi minim delgen izin Seni yılamanım yılama Yalğışlarına ömrüm yoldaş idi Yollarımna burada irige Sağışlarga tüze